Кызыл Ел хуҗалыгы Балташ районының иң төньяк өлешендә урнашкан. Барлык сөрелек җирләре 4050 гектар булып, шушы кооперативта 147 хезмәт куя. Кооперативта барлыгы 1950 баш мөгезе эретерлек, шуның 680 башы савым сыеры, терлекчелектән кергән 11 айдагы акча кереме 126 миллион тәшкил итеп, шуның 98 миллион 500 сөт сатудан, рентабельности 54%, ит сатудан хуҗалыкка 11 айда 27 миллион 500, рентабельности 3,6%, хезмәт хакларына килгәндә 23500, 23600 сум белән тамамларбыз дип уйлыйбыз. 2014 елда кооперативта 3 бригада булганлыктан 58 ноктада видео күзәтү урнаштырдык һәм идарәне шулар аша башкара башладык. Бик уңайлы. Менә үзебездә җитештерә булдык рапс җмахын. Аның өчен без 2016 елның сентябрь аенда сатып алдык. Дмитрий заводыннан рапс эшкәртү цехын. Аны эшләтү өчен үткән ел сатып алган идек 800 тоннадан артыграк рапс. Үзебезнеке әз булганлыктан 217 тонна гына булган иде. Инде 2017 елны рапска бик каты нажим ясадык. Шунлык белән рапсның уңышы 24тә 3 центнер чыкты среднем. 900 тоннадан артык рапс җитештерә алдык. Рапс заводы сентябрьдән бирле эшли инде. Инде бу рапсны эшкәртеп без тоже үзебезнең хуҗалыкка күп кенә файда күрәбез. Рапсның себестоимасы 12 сум тирәсе булды. Эшкәртеп сатканнан соң ЖМХ 12-13 сум гача хуҗалыкка, моен 38 сумнан птицефабрикаларга һәм башка посредникларга сатабыз бүген көндә. Җиган рапс орлыгын саклау өчен безгә склад кирәк булды. Аны җәйге чорда кыска срокларда гына эшләдек. Ул бүген көндә 2000 тонна рапс сыйдырыр склад булды. Без инде Кызыл Ел хуҗалыгында 3нче ел рәтенә әзерлибез плечёный кукуруз. Бу ни өчен дигәндә безнең телекләр өчен бик файдалы, сөт алу өчен дә бик уңышлы гына эшләп килә. Менә бүген көндә рукава безнең 460 тонна салган плечёный кукуруз 2017 ел яңгырлы килде. Ашлыкларны соң җитте, безгә алырга туры килде. Арпаны да шулай ук плечитерә туры килде. Без аны әзерләдек, арпаны 1046 тонна. Бу була инде 3 бригада, 3 фирмага да алынды. Шутай фирмасында менә бүген турабыз 320 тонна булса, калгандары 2 бригада фирмаларында бүленде. Кукурузның сортлары бар. Без 3 ел чишәбез инде Рос 140 сорты Зиннова дигән кукурузны, и шулай бар безнең Сиуска дигән Рос 199 сорты. Бүген көндә без туктап тора шушы 2 сортка. 2016 елда комбайннарны һәм югары җитештерүче тракторны кую өчен, шулай силкларны кую өчен студия булып стоянка эшләдек инде. Ул миллион ярымга төште инде. Шулай шуның янында сварщик цехлар, күзен цехларны яңарттык инде. Бу где-то миллион бригадаларга төште. Шулай механизаторлар хезмәтен җиңеләйтү өчен кран балкы төп куйдык, күтәрергә, төшерергә. Ул шулай 450 меңгә төште. Киләчәге пожарный депо һәм бүгенге көн таләпләренә җавап бирерлек итеп инде Москва-Төркия исәп барган, җылытылган, газ кертелгән, су кертелгән, җылы суык су булачак инде. Ул пока 600 меңгә төште. Киләчәге елга аның эшен бетергә уйлыйбыз инде. Biz Kızıl Ел хуҗалыгының механизаторында турабыз инде. Монда итәбенә килгәннән соң механизатор кая барасын путевка бирелә инде. Путевка бирелгәннән соң аны медицинский персонал бар инде. Ул катистрлар белән тикшерә, давлениедән тикшерә инде. Аннан соң гына бу механизатор эшкә чыгарылып җибәрелә инде. Шулай ук монда һәрбер механизаторның көндәлек эш күрсәткечләре һәм еллык күрсәткечләре аның расход булганмы, эконом булганмы күренеп тора инде. Күпме гәриш яккан, күпме тоткан, күпме тотылырга тиеш. Язгы кырыш вакытлар, зур эш вакытларында инде механизатор арасындагы җыешлар шушы зайында үткәрелә. Без инде турабыз менә Кызыл Ел колхозының ашлама скатында. Бу ашлама скаты безнең 90нчы елларда төзелде. Менә бүген көндә безнең ашламандар әйтергә кирәк 124 тонна аммиак-селитра ашламасы бар, 37 тонна диамофоска сложный ашламасы бар. Менә безнең инде бүгенге киттеләр Менделеевский ашламага, бу безнең субсидия кайтара тиеш сөткә 141 тонна. Хәзерге вакытка туры килә безнең 28 килограмм 200 ашлама бар дип әйтергә кирәк.
2018 елда барлыгы bir шартлы тирлеккә 18 ашау берәмлеге азык әзерләнде. Менә инде Минсельхоз тарафыннан берилгән программаларда без үзебездә катнашып, 2 силосный сенажный траншея эшләп, аның асларын залива иттем. Монолит белән яннарын куллануга тапшырдык. 2016 елны печән склад салып чыктык. Ул кышлату өчен үткән үзен күрсәтте. Коры салам, коры печән, сыйфатлы. Ул елдагы сашатлы бетмәсә, киләсе ел өчен дә файдалы. Бу шигендер инде азык шигендере сортын әйтергә кирәк. Лада сорты. Бу сортны без алып кайттык Белоруссиядән. Әйтергә кирәк 1449 тонна безнең әзерләнде шигендер. Бу ашатыла инде сыерларга шикәрне каплау өчен. Безнең башта саклыйбыз траншейларда, менә бүгенге көндә күреп торабыз, подвалда саклыйбыз. Подвалда саклау инде ул безнең өчен вакытны да, төяргә дә җайлы, аларга да җайлы, иттерлекләргә вакытында керә, вакытында аштылар менә. Хәзерге вакытта без катнаш азык җитештерү цехында торабыз. Һәм biz монда терлекләр өчен һәрбер аерым группаларга комбикорма әзерлибез. Үзебездә җитештерелгән кукуруза, рапсовый жмых катыштырып, һәм Мустанок компаниясыннан премиксларны, Акбур, сода катыштырып комбикорма эшлибез. Быел без эшләдек, рукавларга тутырдык. Плющенный арпа, восковой спелостьта һәм плющенный кукуруза. Бүген көндә сыерларга һәм bütün терлекләргә шушы плющенный ашлыкларны ашатабыз, монокорм ясап терлекләргә бирәбез. Бүгенге көндә савым сыерларының безнең сөтләре үткән елгы шушы көнгә караганда 3-4 литрга күбрәк савып алабыз. Хәзерге вакытта без родильный отделениедә сөт ташлаган сыерларны һәм буаз таналарны 7 айлык буазлык белән без монда күчерәбез. Буаз таналар өчен 1нче отсек, 2нче отсек сөт ташлаган сыерлар өчен, 3нче отсекта безнең сөт ташлаган сыерлар бузаулаганчы 20 көнгә һәм бузаулаганнан соң 20 көнгә кадәр торалар. Монда инде 1нче отсекта сыерларны бузаулаталар. Бузауны көндез терлекче алса, төнлә каравылчылар кабул итеп ала һәм 1 сәгать эчендә угыз сөте эчертүне без монда видеокамералар белән строго күзәтү астында эшлиләр. Сухостой сыерларына тиешле рацион төзелә, аларга үзләренең премикслары Мустанок компаниясыннан алабыз һәм сенаж силос белән, площинный арпа белән без монокорм ясап кертәбез. Ә инде 3нче отсекта бузаулаганчыга кадәр сыерларны һәм бузаулаганнан соң тора торган сыерларга без раздой группасына якын рацион белән ашатабыз. Biz хәзерге вакытта бузауларны 3 айга кадәр тәрбияләү торагында, монда без 10 көннән соң родильный отделениедән бузауларны күчерәбез һәм компьютерный система белән бузауларны ашатабыз. Мустанок компаниясе белән эшлибез инде. Евролак турбо ЗСМ бирәбез. Бузауларның ашказанын киңәйтү өчен шушы кальвамуслинны кулланабыз. 45 көннән соң бузауларга сенаж бирә башлыйбыз. Монда безнең бузаулар 4 айга кадәр тора һәм аннан соң 6 айга кадәр бузау абзарына күчерәбез. Монда кергәчтә бузауларга ашиник киертелә һәм шул ашиник нәтиҗәсендә компьютерга килеп, алар үзләренә тиешле сөтне эчәләр. Бу абзарда бузауларның көнлек артымы 850 граммнан 900 граммга кадәр. Бу терлекчелек бинасын без 2016 елда төзедек һәм монда раздой сыерлары керттек. Монда безнең 3 сыер савучы эшли, смена белән эшлиләр. 180 баш сыерны савалар. Сау вакытларын үзгәрттек. Иртәнге сәгать 4-тә, көндезге 11-дә һәм кичке сәгать 7-дә. Шуның нәтиҗәсендә безнең продуктивность артты. Монда терлекләр өчен бик уңайлы чесалка, җылы су һәм дельта скрипер таймер белән көйләнгән. Үз вакытында тиресне алып, сыерлар өчен уңайлы шарт тудыра. Рационны раздой группасы өчен аерым эшләнгән безнең. Без эшлибез Мустанок компаниясе белән. Bütün бирелә торган 18 төрле азык керә аларга, 18 төрле азыкны да кармаразатчикта булгатып, монокорм ясап кертәбез. Безнең кооператив нәселле терлекләр үрчетү белән шөгыльләнә. Силекс программасы белән, Пленор программасы белән эшлибез. Бу bütün терлекләрне учетка алып бару өчен җайлы. Монда һәрбер сыерның каплаткан вакытын, бузаулаган вакытын язабыз, буазлыгын тикшерәбез. Шулай ук айга 2 тапкыр контроль савы уздырабыз һәм бу контроль савы буенча bütün
данныйларын барлап барабыз. Сыерларны кошан sütten ташлату вакытын белгилейбез. Sütten ташлаткач сыер савучылар билгеле сыерларны родильный отделениега илтәләр. 5 еллык план эшләтеп, шуның нигезендә без плем объединениедән үгезләрне закреплениесен алабыз. Безнең метод осеменения ректосервикальный тоналар һәм сыерлар барысы да шул метод белән каплатыла. Кооперативта барыбыз бергә эш мал табибы эшлибез. Главный ветврач һәм 2 фельдшер. Ай сайын медикаментлар койтып тора. Буаз сыерларга һәм буаз таналарга вакытында прививкалар эшләнеп бара. Яшь бозауларның мөгезләрен яндырабыз, кыйрыкларына кольцо киертәбез. Яшь бозауларга да 10 көннән башлап прививкалар үз вакытында эшләнеп бара. Biz Камзавод отделениесендә инде, монда барлыгы 560 баш терлек бар. Монда күбрәк тоналар инде 6 айдан каплату весенә кадәр җитә торган. Алар 900-900дән артык 950 грамм суточный привес бирәләр. 13, 14, 15 айда каплатуга җитәләр. Монда барлыгы бу абзарда 300 баш тона исәпләнә. Бер кеше хезмәт күрсәтә. 2017 елда правление членнары белән җыелып сөйләшкәннән соң төзелеш башларга булдык. 1000 баш савым сыерына карусель белән 360 миллионлык проект 2 этапта 18-19 елларда башкарып чыгарбыз дип торабыз инде. Инде хуҗалыкка килгәндә бүтән специалистлар белән тырышабыз, эш урыннары әйбәт булсын дип, эштә йөрүгә машиналар белән тәэмин итәргә. Инде авыл урамнары, авылга сулар кирип, аларның өйдәге мәрфәгатьләр өчен дә хуҗалык тарафыннан кайгырту бара.